Кайнар сәлам дип, елмайып, шатланып, каршы алабыз сезне яраткан телевизор караучы дусларыбыз. Августны шәп итеп башлап җибәрдек. Шул ук темпта дәвам итәргә язсын һәм искиткеч җырларны бергәләп, сезнең белән тыңлау насыйп булсын. Әйе, шуңа күрә вакытны сузып тормыйк, эшкә керешик. Һәр чыгышны, клипны һәм җырчыны тиешле баскычларга урнаштырып куйыйк әле. Тапшырыны без бүген Айгөл һәм Илмир Зиянгировлар алып барырбыз. Киттек! Тапшыру кагыйдәләренә каршы чыгып булмый. Шуңа күрә без җырчыбыз белән бергә хушлашабыз. Иң мөһиме озакка булмасын. Данил Галимовка уңышлар телибез һәм клибына күчәбез. Ай, зәңгәр күзле солыкай, әсир иттең йөрәгемне матургай, китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Ә хәзер матурым яхшы яңалыкларга күчик. Премьерабызны каршы алыйк. Нәкъ шулай, игътибар зәңгәр экраннарга. Яратсак та, сагынсак та бер-беребезне, язмыш айырып газаплы күңелебезне. Әйтеләсе сүзләр калды күрешсәк иде, шул кадәрле сагындым бит, сагындым сине. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең Сиңа җылы хатлар язам телефонымнан, тәүлек буе чыкмыйсың бит минем уемнан. Кирәк түгел бүләкләрнең миңа затлысы, килә бары гомер юлын бергә атлыйсы. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый, бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре. Телефон элемтәләре. Матурым, әле игътибар иттем. Безнең хит парадыбызда егетләр күбрәк икән бит. Чираттагы сәләтле егетебез Айваз Идиятуллин без бик яхшы белгән җырның өр-яңа варианты белән чыгыш ясый. Нинди композиция икәнен хәзер белербез.
Угачлар иялашкан су içerge милештен Кайгыларым биттер иде сине көрүп сөйләшсәм Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем Dilge basma saldım kayını saylap gına Yanlarına barır idim kış bulup sayrap gına Eh talla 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 iki billegim Niye talla niye yanna iken minnem yirregim Eh talla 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 iki billegim Niye talla niye yanna iken minnem yirregim Kaynak kişkende jırlıymış kişkende İzler üzek yana yürek can yemişke düşkende İh talla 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 iki billegim Nige talla nige yana iken minnem yürregim İh talla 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 iki billegim Nige talla nige yana iken minnem yürregim Suut dirvelle ortasında savulsa Suga salsan kalkıp çıkar bizge nasip yar bulsa İh talla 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 iki billegim Nige talla nige yanna iken minnem yirregim İh talla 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 iki billegim Nige talla nige yanna iken minnem yirregim Nige talla nige yanna iken minnem yirregim Nige talla nige yanna iken minnem yirregim Шоу-бизнес яңалыклары, җырчыларның тормышы сезгә кызыклымы? Алайса, социаль челтәрләребезгә һәм рәсми сайтыбызга рәхим итегез. Биредә шулай ук тапшыруларны да карау мөмкинлеге бар. Тапканым алтын көмеш Тик янымда юк шул минем өлешкә тигән көмеш Үз өлешем янда булса яшәрмен назга төреп Хан кызының йөрәгенә юлны тапасыл егет Хан кызы сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып акып Хан кызы сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып акып Шитлек кызсын миңа җаныма ирек кирәк Бишар кушың булыр идем син булсаң миңа терәк Алтын көмеш кирәк түгел күңел көтә үз барын Әкияти сөю иленә алып кит мине җаным Хан кызы сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып акып Хан кызы сөю көтә йөрәгем тулы ялкын Сине көтәм шибәр егет йолдызым булып акып
Кадерле телевизор караучыларыбыз, тапшыруларыбызны сезгә уңайлы вакытта һәм урында tmtv.tatar сайтына кирип карый аласыз. Шулай ук яраткан җырчыгызга тавыш та бирергә онытмагыз. Кушылыгыз, бергә бик күңелле бит. Хәзер исә алга таба дәвам итеп Искәндәр Александровны каршылыйк. Синең моңлы дымлы күзләр миңа төбәп карап тора. Араларда күптән җилләр, күпме ялгыш аралардан Карлар төшә әкрен генә, чәчләреңә синең кунам. Йөрәгемнән чыккан яшьләр карлар булып өстән ява. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелне нигә кабат кисештеләр, аерылган безнең юллар. Нигә һаман яратамын, үтсәләр дә күпме еллар. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Хисләремне тыя алмыйча, сине кысып кочакладым. Синең кайнар иреннәрне мин сагындым, мин татыдым. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Эх, авылны, басу, кырларны сагындым матырым. Киләсе клубыбызда буларның барысы да бар. Өстәвенә матай, гитара һәм хисләр дә бар әлеге сюжетта. Җыр исә үзе дә шулай атала.
хисләр, нинди хисләр, кемнеке, алар барысын да хәзер күрсәтер. Каршы алыйк Радмир Курбанов. Gözlerine gene kara Bulmadı bir yaratı Tünler bu yesine uylar Bulmadı bir tonatı Korasin, korasin gözlerime Yaratmayayım, yaratmayayım demek miyim? Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden Havalarda kara bulut Gerek miyim bitmesin Korasin, korasin gözlerime Yaratmayayım, yaratmayayım demek miyim? Gerek miyim bitmesin Sileme Hislerimden Hislerimden Yüreğim yarılar Mehabetke aldana Ko'nglim o'tda yonar Sen bo'lmagach yonimda Korasin, korasin ko'zlarimni Yaratmayim, yaratmayim deb aytmang Kerak miyim bitmesin Sileme Hislerimden Әле күптән түгел генә Фаил Миндубаев өр яңа клип төшерде.
искәртеп узарга кирәк. TMTV Production ярдәме белән хезмәт җимеше хәзер безнең экраннарда. Кемнәр әле күрмәде, карагыз, бәягезне бирегез, яме? Ә кемнәрнең инде күргәннәре бар? Тагын бер тапкыр күзәтик, клипны искә төшерик. Матур сүзләр пышылдыймын, иркәм синең гылакка. Миңа рәхәт, бары синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Кар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Сүйген ярлар булсын тик күзеңнеке, минекенә тимәсенә, кирәк түгел читнеке. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Әй сөеклем, мине сөеп кочакла. Яшәр идем мәңге синең кайнар назлы кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Бар бер тегедәй эримен, җаным синең кочакта. Җаным тизрәк, кочакла. Җаным, беләсеңме, нәрсәгә сөенеп басып торам хәзер? Кичә яңа күлмәк алганга, яки бүген ресторанга барасы булгангамы? Юкла, дөрес җаваптан бөтенләй ерак киттең. Өметле яшь буын булганына куанам. Әйе, яшьләр булдыра. Мисал өчен, хит парадыбызның чираттагы катнашучысы Фидан Сәхибгәрәев. Карыйбыз, аны тыңлыйбыз. Çıkmaydın gülüntüne Tütmeyi Allah sizirmiş ötüp gider
Яңа булган хисләрне бүтән шинде Донларыма килмә йөрәгемә Мылайрап сөйгән йөрәкләнеп яна Миңа карасаң сөюгә алдала Ömürlükке yürekten yara kola Sular kibik ağır eli yıllar İsten çıkmay yürekteki yaralar Yağmur kibik şıltır şıltır akan yaşlar Günden indi dengizdeki ümitler Yanlarıma bilme yüreğime Mılayra bitsin yüreklenip yanar Mima kararsan süyüge aldala Ömürlükke yürekten yara kalar Yüge aldala Ömürlükke yürekten yara kalar Ярату, яну, көю, мәхәббәт. Тик тарихлар барысы да кызганыч, матур тамамланмый. Мәхәббәт тарихларыгыз матур булсын, сөюгез тукталмасын дип телибез дә чираттагы клипка күчәбез. Римма Сафиуллина, сезнең экраннарда. Ялган булганма сөю тукталды Безнең ярату мәңгелек иркән булса янында тик башка бүтән узарлар инде узар гомерләр йөрәктә кала кәүгесе
Катнашучыларыбызны барларга вакыт килеп тә җитте. Кайсы җырчыбыз нинди позиция яулаганын исебезгә төшереп үтик әле. Телефон элемтәләре басмый сагышны, һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәк. Ансызлар сөю көтә йөрәгем тулы ялкын, сине көтәм шибәр егет йолдызым булып акып. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара син күзләремә, яратмыйм дип миңа. Кычакла, җаным тизрәк, кычакла, кар бөртегедәй эримән, җаным синең кычакта. Donlarıma dinle yüreğime, Mılayram süyen yürekler hep yanar. Дуслар, иптәшләр, исегезгә төшереп узабыз. Сез ТМТV телеканалында баручы Яшьлек тавышы хит парадын карыйсыз һәм без аның бүгенге алып баручылары Айгөл һәм Илмир Зиянгировлар булабыз. Матур төсләргә бай, җәйге клип инде музыкаль офыкта күренә. Эльвира Гыйззатуллинаны каршы алабыз. Сагындырып кына киләсен син, хәтер саен төшкә керәсен. Әллә миңа җиңел дисеңме син, үзәгемне нигә өзәсен? Сагынуымны басам әле дип, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый дип, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле дип, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый дип, үз-үземне генә алдашам. Бүген дә син килмәдең бит иркәм, җилләр генә куйды сыкырап. Уфукларда ялгыз каен кебек күз яшьләре акты жылтырап. Сагынуымны басам әле дип, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый дип, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле дип, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый дип, үз-үземне генә алдашам. Сагынуыма кушылып җырлыйм әле, талга кунганы сайрар кышларда. Таң җилләре бәлки җиткерләр син йөргән алыс юлларда. Сагынуымны басам әле дип, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый дип, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам
Яшьлек тавышы хит парады ахырына якынлашып бара. Сезнең белән без Айгөл һәм Илмир Зиянгировлар булдык. Бүгенге миссиябез тамам. Тыныч күңел белән саулаша алабыз. Киләсе атнада күрешербез. Аллаһы боерган булса. Сау булыгыз!